чираттагы кытлау сәламе хөрмәтле милләттәшебез Назирова Мәрьям Рафик кызына юллана. Бүген ул үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шушы ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Сания, абысы Фәрит, тормыш иптәше Гүзәл, балалары Гөлсинә, Камилә, Мәдинә кытлап, йөрәк төрләреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен җиткерәләр. Ни кадәрле тиз, гомер дигән сәгатьнең уклары чаба икән. Инде кызыма да 35 яшь. Кызганычка каршы сезне миңа әтиегездән башка үстерергә язган булган. Гомер буе кинәт кенә мәңгелеккә күчкән атагызны уйлап, ул булса җиңелрәк булыр иде дип әйтә идем. Әмма син балам һәм абыең миңа яшәргә көч бирдегез. Башлап бик тырышып мәктәпне тәмамладың. Аннары 2003 елны финанс техникумына укырга кирдең. Авылда почта бүлегендә үз хезмәт юлыңны башлап җибәрдең. 2007 елда киявем Али белән гаилә корып 3 татлы алмаларым Хамид, Илнур һәм Камилне бүләк иттегез. Бүгенге көндә син яраткан хатын гына түгел, ә сөекле бала, газиз ана, кадерле сеңел булып та яшисең. Безнең өебезне ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән, якты йөзле кызыбыз. Яз айында килгән туган көн бәйрәмең котлы булсын. Сиңа без иксез-шиксез шатлык, бәхет, бар эшләреңдә дә уңышлар телибез. Гаиләңдә мәхәббәт һәм хөрмәт тантана итсен. Кызым, бүген синең туган көнең. Ул көн гаиләбезгә шатлык истәде. Ак биләүдә яткан вакытыңда бигрәк алсы иде йөзләрең. Бүген инде зифа буйлы, матур, гомереңнең асыл чаклары. Дәртле ташкын кебек ярсу, матур үтсен синең язларың. Мәрьямыбыз, Али белән икәү бигрәкләр дә матур яшисез. Диңгезләрдә йөзгән аккошлардай шөкер Аллам яшәп яшнисез. Күз тимәсен дөрүк үзегезгә. Без телибез ихлас бәхетләр, тик бәхетле кешеләргә генә кирәк булмый алтын тәхетләр. Бер кышык та алыр идек сине, үбер идек алсу битеңнән, бигрәк татлы балакаем үзең. Шуңа яшьләр ага күземнән. Кабул итсин бездән бүләк итеп, матур җырлар балам бәйрәмгә. Барлык изге теләкләрне төрдек без әлеге матур бәйләмгә. Кадерле сеңелем, ничек тиз вакыт үтә икән. Әле кичә генә кебек без бала чакта уйнап көлеп йөрдек, ә бүген исә һәр кайсыбызның үз гаиләсе бар инде, үз мәшәкатьләре. Әмма мин беләм, тагын әле бик күп еллар үтсә дә, без бер-беребезгә иң якын туган кардәшләр булып калачакбыз. Бүген синең шундый якты бәйрәмең. Шын күңелдән котлыйбыз һәм сине бик яратабыз. Зәңгәр күктә канат кага сыерчыклар, тургайлар, кышкы аппак юрганыннан арына болын тугайлар. Кар чәчәге, умырзая калка бизәп урман келәмен. Яз уянган матур чорда котлыйбыз синең туган көнең. Бәхет балкый бүген синең көләч йөзеңдә, җыелганга туганнарың табын түренә. Гөл чәчәкләргә күмелсен барыр юлларың. Кайгы хәсрәтсез итсеннәр гомер юлларың. Кадерле Мәрьям Рафиковна, сезгә иң кайнар сәламнар белән бергә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булып яшәсәгез иде. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә күреп йөрәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем диям. Туган көнең белән котлап җырлар язам бүләккә. Сине гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Arama ağım sularga yaşın sızlanıp,
Oturma tuğan günde yaşların ışılanıp İstin jiller nazlap seni baş isimler koyunlar Sayrar kuşlar koyun sayın zindayınla sayratlar Bəxtli bulup koydu kürme Sadışlarga uralma Tuğan günün yaktı bulursun Varangıda yoğalma Bəxtli bul koydu kürme Sadışlarga uralma Tuğan günün yaktı bulursun Varangıda yoğalma Barınızda kutlayın. Doğum günleriniz olsun, barınızda. Sen çok olayım. Güdüller gibi sarılanma, kışlar gibi oğarma Şeyler gibi yağımla bul, ömürde bağla nazlarga Gelir bəxit, bir gütürüp, şadlığında küp olur Aziz enken bulak gitken, inzur bulak şul bulur Bəxtli bulup koydu kürme Sadışlarga uralma Tuğan günün yaktı bulursun Varangıda yoğalma Bəxtli bulup koydu kürme Sadışlarga uralma Tuğan günün yaktı bulursun Varangıda yoğalma Tuğan günün yaktı bulursun Varangıda yoğalma Varangıda yoğalma